Biz hazır kültürga bir primitif edip kararlarına kırıştık. Kültür ol bir kişinin yaşa uğraşı. Olanın ruhu, olanın imanı. Eğer de bizim içki kültürümüz yetmeyken ruhani kültürümüz. Biz bir başında aldığını il, aldığını millet almayacakız. Mine şu haber etip bir cümle bile o eytebileydi. Konuline kiretirgen etip. Tufan abi o tarmışta bir güzel düştü böyle. Anın her bir meseleye öz fikri var ya. O gel sin ulan şarına sildiren düştü böyle. Elbette anın birinci oya halk turunda, Tatar halkı turunda, Respublik turundaydı. 22 saat 58 minutunda. Çünkü telefondaydı, mobilni telefonda körüne. Şol vakitte kızım şaltırattı. Ben de o vakitte kızlarımdaydım. Şunda şaltıratıp, kızım men ulem ahırsı kil. Больницаға алып келселер де енді міне соңдылған уже сақлап қала алмадылар, енді врачтар да бір нәрсе істей алмадылар. Шулай дүрлеп янып яшәде де, шулай кетіп те барды. Туфанча. Туфанча. Туфан Миңнуллинның bir бик тә кызыклы сыйфаты бар иде. Аның кызыклы сыйфатлары бик күп. Әмма ләкин иң истә калганнарның берсе шул, ул кая гына барса да шунда ук үз кешегә үрләйде. Авылга кайтам ул, авылга урамга чыга да ул, урамдагы теләсә кайсы кеше белән көтүчем ул, анда игенчем ул, кибетчем ул, китапханәчем ул, шул кешеләр белән шул дәрәҗәдә торып шуларның телендә сөйләшә белә иде. Һәм ул шул аралашкан кешеләрнең иң якын кешесенә, дустына әверелә. Бу фильмда Туфанга үзе алып бара, үзе турында үзе сөйли. Мин бик күп эшли торган кеше идем. Мен 8-9 saat üstel yarından kозалмыйча мен жасайдым менә шулай итеп. Ашарагына бүленеп алып, күрәсең энергия да зур булгандыр. Sonra инде матдиятта җайланып китте, гонорарлар шактый эшли башладым. Әмма мен бер качанда акчалы булмадым. Бер качанда. Һәм әле хәтерлим, беренче гонорарны алгач, ул хәлле зур суммада акча күргән юк иде. Акча табылган идем. Һәм шул көннән башлап мин инде акчага бер кайчанда табылмаска дигән ант иттем. Минем тирәмдә кемнәр бар? Мин кемнәрне яхшы беләм. Авыл агайларын, авыл абзыйларын, үземнең яшьтәшләрне, миннән яшьләрне мин беләм, менә шулар турында яздым. Мин менә шушы бик кеше булам дип түгел, менә яза, эшли, күрәсең, минем менә иҗатта шушы зур бәхетем булгандыр. Минем әйтәсе килеп калдырырга әйтәсе килгән сүз, бәлки менә шушы минем әңгәмәмнең, монологның бәлки бер бу соңгы бер нигәдер. Минем бер кеше турында да начар уем юк. Бар минем өнеп бетермәгән кешеләрем, алар белән мин ниндидер бәхәсләргә кереп, кирәкмәгән сүзләр сөйләп йөрмим, аларны күрмим генә. Минем өчен алар юк. Минем bütün maqtaну дип әйтергә мөмкин, горурлану дип әйтергә була. Мин бер кешегә дә начарлык эшләмәдем, бер кеше өстеннән бер әйбер сөйләмәдем, бер кайчанда начар сүз. Кирәк шыкырып әйтәм. Yüzüne karab edem, hem üzüm etkende көтерем. Yumur көтерем мен, şayar süreçten көтерем. Şara göre men üzümne mesele edeyim. Bir naşar kişi tuğledir degen neticeye gelir, bir şu yaşa yetkez.